Башкортостан етәкчелеге Эр-Рәхим мәчетен төзүдә Урал фондына ярдәм итмәячәк. Был турыда республика башлыгы Сочи 2016 форумында белдерде. Төбәктең тәүге президенты Мортаза Рәхимовтың иман йортын бергәләп төзү турысындагы тәкъдиме шулай итеп Рөстәм Хәмитовта яклау тапманы. Был төзелештә бюджет акчалары булмаячак, ә бюджеттан тыш акчалар берничә елга алдан бүленгән тине республика башлыгы. Башкортостанның 100 еллыгына бик күп объекттар төзү карала. Ярдәм итәргә теләмәү шуның менән дә аңлатылуы ихтимал. Чөнки 100 еллыкка 100 объект проектына гына кем тигәндә 25 миллиард сум акча талап ителә. Рөстәм Хәмитов әйтүенчә, Урал фондының төзелештә дәвам итү өчен үзенең мөмкинлеге бар. Башкортостан мөселмандары үзәк диния назараты менән уртак тел табылу менән эшләр дәвам итәчәк. Без игенеләү мәсьәләсенә лә, эшләрне оештыру мәсьәләсенә лә кысылмаячакбыз дигән республика башлыгы Рөстәм Хәмитов. Урал фонды төзелешкә 1 миллиард 500 миллион сум акча алган, әмма уларның байтак өлеше максатка ярашыр тотынылган.